Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич һәм хәзер булачак темалар турында. Пандемия чикләүләреннән соң Татарстан президентының чит илгә беренче сәфәре. Киләчәккә карасагыз, сезгә Татарстанда ныклап уйлап яңа үзегезнең бизнеслар. Төркия белән товар әйләнеше ничек миллиард долларга кадәр җиткермәкчеләр. Ойгөл Бәдретдинова репортажында. Кайнар ашка кагылышлы кызу бәхәсләр. Ашу ustalar җитмә проблемасы бар. Мәктәптә балаларны кайнар аш белән тәэмин итү мәсьәләләрен ничек хәл итәргә җыеналар? Гөлназ Сайфетдинова. Коронавирус спортчылар һәм хезмәткәрләр тормышына нинди үзгәрешләр кертә? Дөньяда бу пандемия башланганнан бирле өйдә эшлим. Бүгенге вазгыять турында Илдар Сафиуллин. Үзе бик булса да тормышта бик гади кеше бит инде. Илхам Шакировның каберенә таш кую чарасында Шулпан Касыймова да катнашты. Үч атна эчендә Татарстанда коронавирустан 20 кеше вафат булган. Шулай итеп, үлүчеләр саны 96-га җитте. Оператив штаб бүген тагын 2 үлем очрагын теркәгән. Коронавирус йоктыручылар саны буенча Россия бүген яңа рекорд куя. Узган тәүлектә 15 меңнән артык яңа очрак теркәлгән. Татарстанда 39, аларның күбесе Казаннан, тагын 2 кеше вафат. Бу оператив штабның соңгы мәгълүматы. Россиядә исә иң күп йоктыручылар Мәскәүдә, башкалада моңа кадәр дә булмаган соннар уйландыра. Ковид 5 меңнән артык кешедә расланган. Санкт-Петербургта 600-дан артык, Түбән Новгород өлкәсендә 300-гә якын очрак. Бу шәһәрләрдә мәктәп укучылары вакытыннан алда каникулга китәчәк. Күрше Мари-Элда яңа рекорд 45 авыру, Чуашстанда 38, менә Ульян өлкәсе статистикасында 3 урынлы соннар барлыкка килде. Көньяктагы күршебезнең 180 кешесе ковид йоктырган, Саратов өлкәсендә дә 157 очрак теркәлә. Яршалыда бүген ветераннар госпитале кабат ковидлы авыруларны кабул итә башлады. Биредә пациентлар өчен 100 урын инде әзерләнгән. Республикада коронавирус йоктыру очракларының даими артуы күзәтелә. Көн сайын 40-ка якын кеше теркәлә. Бу рәсми статистика. Спорт мәктәпләре контрольны залларда арттыра. Төрле оешмалар мөмкин булган кадәр хезмәткәрләрне өйдә эшләргә җибәрә башлады. Алдагы көннәрдә чикләүләрнең көчәйтелү ихтималы бар микән соң? Бүгенге вазгыять турында тулырак Илдар Сафиуллин. Көчле музыка, шау-шу, ял итүче яшьләр бу төнге клублардагы кайбер күренешләр генә. Монда битлек, саклану чаралары, социаль дистанция турында сүз дә юк. Республикада төнге клубларга эшләү марттан бирле тыелган. Кайберләре эшләвен дәвам итә. Все пьют, веселятся, отдыхают. Я слышала, что ночные клубы работают, сама туда почти что не хожу. Төнге клубларга йөрергә кирәк түгел, чөнки авыручылар саны күбәя, куркыныч. Бүген Роспотребнадзор җитәкчелеге халыкка төнге клублар эше турында хәбәр итүне сорап мөрәҗәгать итте. Көн сайын авырулар артып торганда кешеләрнең булай күпләп җыелуы куркыныч тудыра. Если у кого-то из граждан, либо у представителей средств. Андый төнге клублар барлыгын белсәгез, я полиция органнарына мөрәҗәгать итегез, яки безгә электрон хат җибәрегез. Без мәгълүматны коллегаларыбызга җиткерәчәкбез, тиешле чаралар күрелер. Хәзер кайбер оешмалар үзләре үк саклану чараларын көчәйтә. Азат Аширов балалар футбол академиясе җитәкчесе. Аның сүзләренә караганда, бу чорда дәресләр катгый контроль астында үтә. Күнегүләрне туктатып булмый, спортта нәтиҗә кирәк. Ата-аналарга керергә ярамый, балаларның температурасы үлченә, социаль дистанция булырга тиеш, тренерлар ковидка тест ясый. Радик Зайдуллин иминиятләштерү оешмасында эшләй, ул март аеннан бирле өйдә. Бу оешма хезмәткәрләрен һаман дистанцион режимда эшләтүне кулай күрә. Үзеңә дә, якыннарыңа да, хезмәттәшләреңә дә куркыныч тудырмыйсың. Икенче яктан караганда тискәре яклары, без бит инде җәмгыятьтә яшәргә өйрәнгәч, кеше белән җәмгыять коллегалар белән аралашу да җитми. Әлегә авыручылар саны арта тора. Сәламәтлек саклау министрлыгы Чаллыдагы ветераннар өчен госпитальне кабат ковидлы һәм үпкә ялкынсынуы булган пациентларны кабул итә башлавын хәбәр итте. Монда 100 урын булачак. Мы не скрываем. Ковид авыруларны кабул итә торган госпитальләр ачылу турында без сезгә даими хәбәр итеп торабыз. Тагын шуны истә тоту кирәк. Дәваланам дип дару кулланасыз икән, препаратның организмга йогынтысын өйрәнегез. Анда бит барысы да языла. Бүгенге көндә вирус йоктыручылар саны кимүгә таба бармый. Шулай да өстәмә чикләүләр кертү әлегә планлаштырылмаган. Иң мөһиме бүгенге көндә булган кагыйдәләрне тиешенчә үтәргә кирәк. Ул җәмәгать урыннарында битлек киеп йөрү һәм кулларны еш эшкәртү. Иң мөһиме бүгенге көндә үзең өчен генә түгел, тирә-юньдәгеләрнең дә сәламәтлеген кайгырту зарур. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Пандемия вакытында кертелгән шикләүләрдән соң бүген беренче тапкыр Рөстәм Миңнеханов чит илгә эш сәфәре белән чыкты. Президент Төркиянең Измир шәһәрендә икътисади элемтәләрне ныгыту буенча сөйләшүләр алып барды. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, Владимир Путин белән Рәҗәп Таyyip Эрдоган арасындагы җылы мөнәсәбәт аркасында Россия белән Төркия арасында да эшлекле элемтәләр ныгый. Хәзерге пандемия кебек катлаулы чорда икътисадны торгызу өчен эшне көчәйтергә кирәк. Татарстан Төркия белән нинди өлкәдә хезмәттәшлекне арттырырга уйлаганын киләсе материалдан белдерсез. Assalamu alaikum. Алейкум салам, hoş geldiniz. Добро пожаловать. Бу Рөстәм Миңнехановның соңгы 7 айда чит илгә беренче эш сәфәре Эгей диңгезе буенда урнашкан Измир шәһәре аяз көн белән каршы ала. Төркиянең авыл һәм урман хуҗалыгы министры Бәкир Пакдемирле белән очрашуда ике як катылмаш та кирәкми. Ağaç da bizden. Узган ел Татарстан белән Төркия арасында товар әйләнеше 480 миллион доллардан артып киткән. Төркия ширкәтләре Татарстанга 2 миллиард доллар инвестиция кертә. Без каучук, пластмасс, нефть химиясе җибәрсәк, Төркиядән транспорт, электр эшләнмәләре, йорт җиһазлары, дарулар кертелә. Тиздән Татарстан белән Төркия агачы торту чарасына кушылып 83 миллион үсенте утыртачак. Бу безнең өчен кызык, без монда катнашачак. Biz buna katılacağız ama. Tamam. Bu bizim için Измирнең сәүдә сәнәгать палатасы рәисе белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов Төркия бизнесын Татарстанга чакыра. Бүген республикабызда 140 төрек предприятиесе уңышлы эшли. Унысы Алабуга икътисади зонасында. Мәсәлән, Шишиджам компаниясе инде 4 ел пыяладан эшләнмәләр җитештерә. Ә Кастамону 10 ел дәвамында идәннәр өчен материаллар чыгара. Татарстанда siz özünüzün iyi gözle kırmışlıyorlar. Örneğin Tataristan'da siz evinizde gibi çalışabilirsiniz. Oradan da Ülkelerde produksiyon. Bildiği ülkelere bir Bizden Tataristan'ın 4,5 milyon civarında fazla değil sizin için. Ama şey çıkarıyorsunuz. Kile şeker parasanız sizge Tataristan'da naklap uylap яңа үзегезнең бизнеслары. Коронавирус чорында хезмәттәшлек алымнарын Измир мэры белән дә барладылар. Рөстәм Миңнеханов туризм, кече һәм урта бизнесны үстерергә чакыра. Заинтересованы в том, чтобы турецкий бизнес и дальше развивал свои проекты в Татарстане. Использовал нашу республику как площадку для выхода на российские и евразиатские рынки. Мы окажем вашим компаниям всестороннюю поддержку. Приглашаю вас к сотрудничеству с Татарстаном. Төркия Татарстанның стратегик партнеры. Рөстәм Миңнеханов тагын бер юнәлеш җиңел сәнәгатьне үстерергә тәкъдим итә. Бу хакта Татарстанда очрашып сөйләшергә ниятлиләр. Ил башлыгы Владимир Путин белән Төркия президенты Рәҗәп Эрдоганның җылы мөнәсәбәтләре безгә хезмәттәшлекне арттырырга мөмкинлек бирә дип саный Рөстәм Миңнеханов. Айгөл Бәдретдинова, Айзат Шаймарданов, Яңа гасыр каналы. Ашарга өлгермиләр я артык иртә ашыйлар, я ризык сунган була. Бүген иҗтимагый палатада вице-премьер Лейла Фазлыева белән мәгариф министры Илсур Хәдиуллин мәктәптә ашату мәсьәләләре буенча туры элемтә уздырдылар. Яңа уку елына Владимир Путин башлангыч сыйныфта укучыларны бушлай тукландыру бурычы куйган иде, әмма ата-аналардан зарлар килә тора, ашханәләрдә пешерүчеләр җитми. Роспотребнадзор планнан тыш тикшерү дә уздырырга җыена. Тулырак Гөлнас Сайфетдинова. Вкусный, невкусный, если каша всегда бывает вкусной, поэтому просто надо ребят, детей приучать к этому. Бушлай дип кенә ата-аналарның соравы кимәми, кемдер рационда аш булмаудан зарлана, икенчесе бала өчен диетик ризык кирәк ди. Өченчеләр кайнар аш дип атала икән, чыннан да кайнар булсын ди. Төп сораулар сыйфат турында. Смотрите, вот каша. Постучи по ней. Туры элемтәдә социаль челтәрләрдә актив. Менә бу видеоны Түбән Кама мәктәбендә төшергәннәр. Кайнар ризык салкын килеш бирелергә тиеш түгел. Температура режимын контрольдә тоту кирәклеген шелтә алган мәктәпләргә тагын бер кат искә төшерәчәкләр. При организации детского питания Балаларны тукландыру мәсьәләсе ризык белән тәэмин итү Татарстан президенты контролендә. Ул туклануның сыйфатлы булуы һәм моны даими контрольдә тоту бурычын куя. Нинди генә мөрәҗәгать булмасын, без шунда ук аларга ачыклык кертәбез. Пандемия үзгәреш кертеп, туклану графигы да үзгәрде. Менә бу мәктәптә мәсәлән хәзер балалар 9 тулганчы ук ашый. Уку учреждениесендә моңа уңай карыйлар. Кай вакытта иде ашап тәлгермиләр балалар әле, ярты уянмаган, ярты уянмаган киләләр ашыйлар. Дөрес, Харәти әни дә моның белән ризалашмый. Иртән ашап дәресләр биткәнче бала аш утыра диләр. Кайбер мәктәпләрдә ашханәгә иртәнге 8-дә үк баручылар да бар. Безгә шулай дип шалтыратучылар булды. Һәрбер очран тикшерәбез. Әгәр дә балаларны туклану өчен алар иртәнге сәгатьтә киләләр икән, иде ашап килмиләр икән, алар өчен бут хәзерләнгән була. Ансы иртәнге аш. Ә менә 51 сум 85 тиенгә, димәк бөтенесе бер вакытта. Әйтергә кирәк инде класс белән берлектә балаларны тукландыру каралган.
Kimdigedir 11'de bulurga mümkün, kimdigedir 1'de bulurga mümkün, kimdir anda 10. yartıda her birisinin özünün grafiki var. Bu Rospotrebnadzor kaidelerine, onun taleplerine doğru getirip işlene. Әміне Qozanның bir мәктәбендә ташламага ия булганнарның гына бушлай ашатабыз, калганнар түләп ашаячак дигән белдерү барлыкка килгән. Алар дөрескә туры килми. Bütün балалар яңадан bir кабат тапкыр әйтәм, 209 меңнән артык бала барысы да bir тапкыр бушка ашарга тиешләр. Аш-су осталары да җитми. Әлмәтнең 21 мәктәбендә балалар бер атна кайнар ризык ашамаган. Хәзер мәсьәлә хәл ителгән, әмма республика буенча проблема кала. Менә 2нче гимназиягә дә аш-су остасы кирәк дип язганнар. Дөрес күрсәтелгән номер буенча шалтыраткач җавап бирүче булмады. 4000 якын барлыгы шушы аш-су осталары эшли. Әлбәттә, аларның хезмәт хакларын тагында күбрәк күрәсе кирәк иде. Менә шул әйтегендә, әгәр дә 12 меңнән 16 меңгә кемгәдер каядырган өстәмә түлиләр, 18 мең, 20 мең алучылар да бар. Проблеманы беләбез. Аны хәл итү өстендә эшлибез. Бүген кабул ителгән барлык сораулар контрольгә алына. Моннан тыш Мәгариф һәм фән министрлыгында кайнар ризык мәсьәләләре буенча кайнар линиядә эшли. Гөлнас Сейфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Зур автобусларны кайтарыгыз. Яршаллы хакимиятенә әтиәниләр шулай дип мөрәҗәгать итә. Аларның кайберләре инде берничә ай балаларын тернәкләндерү үзәгенә таксида йөртергә мәҗбүр. Кесәсенә сукканнарга гомумән җәяү йөрергә кала. Шәһәр хакимияте юлларга зур автобусларны чыгарырга җыена микән соң? Бу хакта алдагы материалда. Әлеге кадрларны инвалид баланың әтисе Юрий Никишин төшерә. Улы белән алар тернәкләндерү үзәгенә барырга автобус көткәннәр. Тик бер генә йөртүче дә ирне коляскасы белән машинага утыртырга ризалык бирми. А как на коляске заехать? То есть вы нас не возьмете? Нәтиҗәдә әти кешегә улын коляскада әтеп, берничә тукталыш җәяү барырга туры килә. Ир автокалада зур автобуслар булмау сәбәпле мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең хокуклары бозыла дип саный. Нарушается Конституция Российской Федерации, статья 7. Россия Конституциясының 7 һәм 9 маддәләре, федераль законның инвалидларны социаль яклау турындагы 15 маддәсе үтәлми. Оксана Бубисның баласы да тернәкләндерү үзәгендә даими шөгыльләнә. Үз машиналары булмагач, бердән-бер уңайлы җәмәгать транспорты трамвай кала. Тик Шулман проспектындагы тернәкләндерү үзәгенә ул йөрми. Как я в любую погоду, в непогоду могу с ребенком добраться? Биргә ике зур проспект аша киләбез. Тиздән яңгыры да башлана, кары да булыр. Күп очракта такси чакыртабыз. Хәтта кредит алырга туры килде. Дарулар да алып торабыз. Быелның февраль айында электротранспорт предприятиесе бурычлары аркасында сыйдырышлы 190 автобусны лизинг компаниясына кире кайтарырга мәҗбүр була. Бу вакытлыча чара дип алар урынына маршрутларга газель машиналарын җибәрделәр. Зур автобуслар кабат Яршаллы юлларына чыгармы? Шәһәрнең башкарма комитетыннан сорадык. Мэр Наиль Магдиев на первом заседании городского совета отметил. Яршаллы шәһәре мэры әйтүенчә, тиздән шәһәрдә зур автобуслар булачак. Пассажирларны ташуу өчен инвесторларны җәлеп итү буенча эш алып барыла. Зур автобусларның кабаттан юлларга чыгуын Яршаллы халкы зарыгып көтә. Бигрәк тә юл газабы үзәкләренә үткән ярдәмгә мохтаҗ балаларның ата-аналары. Шаллы телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда М12 Мәскәү Түбән Новгород Казан тиз йөрүчле автомобиль юлын төзү мәсьәләсе буенча эшче төркем булдырылды. Ана республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрид Ханифов җитәкли. Шулай ук Лаеш районында яшәүчеләрнең инициатив төркеме вәкилләре дә кергән. Алар 2024 елга кадәр очрашып, мөһим мәсьәләләрне караячак. Очрашулар бүгеннән башланып китте. Эшче төркем Каипы, Никольская авыллары халкы белән аралашты. Аларның фикерен исәпкә алып, юл тирәли агачлар утыртырга килештеләр. В рабочей группе, которая создана правительством, она согласована президентом. Эшче төркем хөкүмәт тарафыннан төзелде һәм аны президент хуплады. Эшче төркемдә ачыктан-ачык эшләячәкбез. Бу модага иярү түгел, трастаны әзерләү һәм төзү аңлаешлы итеп алып барылсын өчен шулай эшләнә. Зур тизлектәге автотрасса төзелеше Казан читендә Мәскәүнекенә ошаган юл буҗрасын булдырырга ярдәм итәчәк. Татарстан дистәләгән миллиард сум акча алачак. Яңа эш урыннары да булдырыла. Республика буенча трассаның озынлыгы 142 километрны тәшкил итәчәк. Юлда 4 полоса, 5 буҗра, тавыштан саклый торган 76 өстәмә корылма да төзеләчәк. Вот этот объект, он сам по себе уже дает. Без бюджеттан 163 миллиард сум акча алабыз. Ул республика үсешенә ярдәм итәчәк. Яңа эш урыннары барлыкка килә дигән сүз. Элемтәләрдән ныгыячак. Казанда Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залына министрлар кабинеты һәм дәүләт советы биналарын 76 миллион сумга ремонтларга җыйналар. Ирек мәйданының мәхәббәт биналары ничек үзгәрер? Бу хакта тулырак Реальное время сайтында укыгыз.
Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Конституциядәге үзгәрешләрне гамәлгә ашыруны күзәтү буенча эшче төркем утырышында катнашты. Киңәшмә Россия иҗтимагый палатасы вәкилләре белән видеоэлемтә режимында уза. Сүз 4 июльдә гомумхалык тавыш бирү нәтиҗәсендә үз көченә кергән закон проектлары турында бара. Ил хөкүмәте Конституция суды һәм Генпрокуратура эшчәнлегендәге үзгәрешләрне үз иченә ала. Хөкүмәткә кагылышлысы 12 октябрьдә Дәүләт Думасы тарафыннан беренче укылышта ук кабул ителде. Аны Фәрит Мөхәммәтшин хуплый, тик 3 маддәсеннән федерализм һәм хакимиятләрне бүлешү сүзләрен алып ату уңайыннан борчылуын да белдерде. Почему-то эти ключевые слова, где подчеркивалась федеративность нашего государства, отсюда выпали. На мой взгляд, в целях дальнейшего развития и укрепления российского федерализма, а мы же от него не отказываемся, целесообразно восстановить в статье 3 проект федерального конституционного закона. Көзге чакырылышы дәвам итә. Бүген хәрби хезмәткә чакырылучыларның беренче төркеменә кергән яр чаллы егетләрен озаттылар. Пандемия сәбәпле Роспотребнадзор таләп иткән барлык куркынычсызлык чаралары да үтәлә. Хәрби частьләргә җибәрер алдыннан коронавируска тест бирү мәҗбүри. Урынга килеп җитү белән аны яңадан уздыралар. Быелгы көзге чакырылышта Татарстаннан армиягә 3000 нан артык егет китә. Һәр икенчесе коры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Бүген Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында Илһам Шакиров каберенә таш куелды. Аның авторы Фәнил Вәлиуллин, сынчы, аны җырчы теләгәнчә итеп сурәтли. Үзе карап хыялланырга яраткан диңгез, кыя һәм ул яраткан фортепиано. Илһам Шакировның моңлы тавышына ияреп диңгез дулкыннары кыяга бәрә. Әйтерсең лә илһамнарын югалтудан сыкраналар. Әлеге кабер ташы җырчының үзе кебек үк гади дә һәм шул ук вакытта тирән эчтәлекле ди якыннары. Бик булса да тормышта бик гади кеше бит инде. Менә аның кабер ташы да нәкъ гади генә. Әлеге ташлы җырчы үзе шулай күрергә теләгән. Сынчы Фәнил Вәлиуллин аның хыялын тормышка ашыра. Бүген аны кабергә урнаштырдылар. Бурычыбыз безнең бик Илһам Шакиров мәңгеләштерү. Татар халкының мәшһүр җырчысы Илһам Шакировның каберенә таш кую искә алулар белән үрелеп барды. Ул инде тарихның шын тарихның үзенә керде. Ул үзенең җырлары, моңнары белән халыкның күңеленә тирән үтеп керде. Рәхмәт аңарга. Татар халкының тирән моңнарын сакларга ярдәм иткән өчен. Аны еш кына халкыбыз илһамы дип йөртәләр. Ул һәр вакыт татар халкына хезмәт итә. Баритон тембрына ия җырчының халыкка мирас булып бик күп җырлары калды. Котлый торган язмаларны Илһам Шакиров миңа язган иде 56 елны. Люция Җәләлетдинова Илһам Шакиров язган котлау открыткаларын кадерләп саклый. Булачак җырчы Казанга беренче килгәч, аларда тукталган була. Әйтәдем, Илһам, но почему ты не поешь русские песни? Он миңа әйтәде, Люция, я вот не могу передать русские песни так, как татарның моңын бирәм. Илһам Шакиров үзе дә, җырлары да күңелдә саклана. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Ярчаллыда тышкы яктан бик үзенчәлекле мәчет ачтылар. Аның бинасы хай-тек стилендә төзелгән. Ул М7 федераль трассасы буенда урнашкан. Шуңа яңа мәчеткә автомобиль йөртүчеләр дә Орлов буҗрасы янәшәсендәге микрорайонда яшәүчеләр дә йөри алачак. Аны 2018 елда төзи башлаганнар иде. Ирләр һәм хатын-кызлар залларыннан тыш уку сыйныфлары, имам, мөгаллим бүлмәләре дә бар. Мәчетләр, чиркәүләр, алар бик зур, менә тынычлык бирәләр кешегә. Бик зур рәхмәтем минем аларга. Особенность получается уже доступность. Әлеге мәчетнең үзенчәлеге мөмкинлекләре чикле кешеләрнең безгә килә алуында. Баскычлар юк. Коляскадагы кеше тәһарәтханәгә дә, намаз залына да керә, дуга да кыла ала. Барысы да халыкка җайлы булсын өчен эшләнгән. Ил эчендә сәяхәт итүчеләр өчен кэшбэк программасының икенче өлеше башланды. Бу акция күпләрне җәлеп итә. Хәзер сәяхәт өчен 20 000 сумга кадәр акчаны кире кайтарырга мөмкин. Иң мөһиме, мир картаң булуы шарт. Сәяхәт 2 көннән дә ким булмаска тиеш. Димәк, сәфәрне ял көннәрендә дә оештырып була. Тур яисә кунакханә номеры өчен 5 декабрьгә кадәр бронь салуда кирәк. Кэшбэк программасының беренче этап нәтиҗәсе буенча Татарстан Россиянең башка төбәкләре арасында бронь салынган сәяхәтләр саны буенча рейтингта 4-нче урында. Татарстанның 2 эко-проекты Россия күләмендәге конкурста алга чыкты. Зәңгәр күлләр проекты зур аерма белән халыктан 18 меңнән артык лайк җыйган. Моннан тыш Кама тамагындагы Татарстан диңгезе кластерына комиссия 4-нче урын бирә. Төрле проектлар өчен онлайн тавыш бирү нәкъ бер атна элек тәмамланды. Хәзер Татарстанның бу 2 эко-кластерында туристлык маршрутлары да барлыкка киләчәк.
Иртәгә Татарстан шәһәрләрендә ярминкәләр гөрләячәк. Аларда кулай бәягә үзебезнең җитештерүчеләрдән азык-төлек сатып алырга мөмкин. Ярминкәләр иртәнге 6-дан Казан, Түбән Кама, Яршаллы һәм Яшелүзән районының Октябрьский бистәсендә ачыла. Алар 12 сентябрьдән үткәрелә башлады. Бер ай дәвамында татарстанлылар 320 тонна ит, 77 тонна сөт һәм 1 миллион тавык йомыркасы сатып алырга да өлгергән. Ярминкәләр яңа елга кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм бүген кич 1 каналда мөгъҗизалар кырын карарга киңәш итәбез. 19 сәгать 40 минутта башланган тапшыру бу елы Татарстанның 100 еллыгына багышланган. Әлмәтләр биеп күрсәтер, сый хөрмәтне бу аллар әзерләгән. Ялларыгыз яхшы булсын. Исән-имин булыгыз. Ниһаят, Кариев театры Мәскәүдә 1-2 ноябрь Уникитских ворот Мәскәү дәүләт театры сәхнәсендә Кәҗүл читек, Супер кияү һәм Шайбу спектакльләре. Билетлар театр кассаларында һәм заманча ныктару сайтында. Рәхим итегез. Бар 3 көн Белкада тунлы яллар, барлык чәшке, мутон, башка туннарга һәм Тедди тунына 50%-ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан 7. Сейчас правильно отдыхать у себя. Климат свой, родная среда, настоящий комфорт, все экологично. Все вопросы решат при мне лично. Медицина, бассейн, лечение подобрано. Здесь лучшие кадры персонала собраны. Телефон 386398. Здоровье и силы обратно привозим. Санатории компании Татнефть. Курс на здоровье. Городская стоматология клиникаларында октябрь айында теш дәвалау һәм койдыру пенсионерларга 20%-ка арзанрак. 555-44-44. Крепковид для кур и птицы. Это кальций, фосфор, минералы для крепкой скорлупы яиц, здоровья и яйценоскости кур. Только в октябре ипотека 4,44 на весь период. Квартиры в Казани от Акбарсдом 295 4 семерки. Дом там, где мы. Если ваше чадо скачивает и скачивает и скачивает из интернета, это говорит о много. 30 гигабайт за 240 рублей в месяц, и у вас тариф много интернета от оператора «Летай». Подключай, качай, летай. Встречайте обновленную программу господдержки на все автомобили «Лада». Льготных условий стало еще больше. Открытие в Казанском цирке с 12 сентября. Фееричное большое цирковое шоу. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Көньяк көнчыгыш бөгелмә, баулы Ознакайда иртәнге һәм көндезге сәгатьләрдә булытлы булса да кичкә таба аяза. Республикабызда һава шартлары үзгәрә, кызганыч уңай якка түгел. Урыны белән кискен җил һәм явым-төшемнәр көтелә. Кайбер районнарда төнлә 0 градус, төньяк көнчыгышта көндез ни бары +6 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста болытлы яңгырлы иртәне кояшлы көн алыштыра. Киләсе атнада карлы яңгыр явачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта температура шактый төшә, шуңа да карамастан әлегә һава шартлары уңай саклана. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көннең 2нче яртысында көн аяза, явым-төшемнәр туктый. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта төнлә коеп яуган яңгыр иртәнгә кими, ә көндез инде яңгыр яумаячак. Көз киреләнсә, кыштан яман ди халык әйтемнәрендә. Салган җилләр күңелегезне өшетмәсен иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм bunlar белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә без хәтта некроз стадиясында булган буынны дәваларга алынабыз. Нинди яшьтә булуыгызга карамастан, доктор Ост медицина үзәгенә килеп, буыннарга яңа тормыш бүләк итеп булганына инаныгыз. Что, накипело? Да нет.
Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыныннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар кальций, магний, калий саклана. Казанда явым-төшемнәр көтелми. 7 градуска кадәр җылы. Дөнья көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Җирнең магнит кара тыныч. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармай гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. Октябрьнең 1-ннән 31-на кадәр Фармаимпекс арзан бәяләр аптекларында купи выгодно акциясе дәвам итә. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булсагыз иде. Покупай выгодно в аптеках Фарма Импекс. Дитролекс 1172 рубля. Визин 293 рубля. Крион 10233 рубля. Выбирай ближайшую аптеку. Аптеки Фарма Импекс. Аптеки низких цен.